إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Ғаламнарны юқтан бар қылып, біздерні халық еткен, тәрбиелеген, барлыққа кетірген Аллах Раббымызға бар шахамет сәнелеріміз. Ұлығлау мақтауларымыз болсын, шахадат кетіремін, Аллахтан башқа ғибадат қыларға лайықлы зат юқтыр. Аллах бар, Аллах бір, хам шахадат кетіремін, Мухаммад ибн Ғабдуллах, Аллахтың хақ елшісі, туғыры пайғамбәрі, хам шариф болған құлыдыр. Аллах аңа, аның ғайласына, хаманың сахабаларына салават шарифлерін насип айласайды. Аллах Раббыбыз, әгер де кімні де болса, хақ юлдан яздырса, аны бір кімді бөтен туры юлға шығара алмас. Аллах Раббыбыз, әгер де өзінің рахмәті білен, кімні де болса, хақ юлға шығарса, иман елінде күндірсе, аны бір кімді бөтен адаштыра алмас. Аллах Раббыбыз изге китабында айтты, «Эй иман кетірген бәнделер, Аллахтан хақиқи тәқвалық білен қорқығыз, хам бары тек мұсылман болып қына өлігіз» дейді. Әмма бәд, мұхтарам жамағат, бізге һәр йыл келе тұрған мұхтарам, қадірлі, мүбәрәк болған ай, Рамазан айы башланырға бик әзгенә уақыт қалды. Рамазан айы біздің гүнахларыбызны пақлай тұрған, гүнахларыбыз пақлана, көңілләребіз юмшара, хәм иманнарыбыз куәтләнә торған изге бер бәрәкәтле ай булып тора. Аллаһ Раббыбыз ул ай турында Коръәндә булай дип әйтә: "Шәһру Рамазан алләзи унзилә фихил Коръан худан линнас ва байинатин минәл худа вал фурқан". Аллаһ Тәгалә әйтте: "Рамазан айында Коръән инде" ди. Анда, ягъни Коръәндә кешеләргә һидаят бар, туры юлдан ашыклыклар һәм батыл хаклыктан, батылны хаклыктан аеру бардыр ди. Һәм кем ул айга туры килсә, ул айны күрсә, ул айга керсә, ураза тотсын дип әйтте Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Димәк, безнең якынлашып килүче айыбыз Рамазан айы, ул Коръән айы. Һәм Рамазан айы безнең эшләребездә, гыйбадәтләребездә Коръән белән сугарылган булырга тиеш. Һәм бу айны мөхтәрәм җәмәгат, мөбарәк булган китап, Коръән ингән китап булып санала. Һәм безнең сахабаларыбыз, табигыннар, һәм борынгы галимнәребез, алар һәммәсе Коръәнне хәтем кылырга кытырыштылар. Кемдер хәтта 60 тапкыр Рамазан айында хәтем кыла иде. Ә біз мұхтарам жамағат бүгінгі сүкінде Құрәнні бір тапқыр болса да оқып шығарға ғажизләнәбіз. Өзі бізді күш таба алмайбыз. Шыңа көрі мұхтарам жамағат вақыт әз қалып тұра, хәзірден үк өзігізге нықлы ниет алығыз, һәм Рамазан айында бір тапқыр болса да Құрәнні оқып шығарға тырышым деп өзігізге күшлі тірек болдырығыз. Пайғамбарыбыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айы башлангач сахабаларын кутлый иде.
Атакум шахру Рамадан, шахрун мубарак, деп айтайды пайғамбарыбыз. Сізге Рамазан айы жетті, дей, Рамазан айы кірді. Бәрекетлі ой, деп айта. Бәрекетлі ой. Нәрсе ол бәрекет, мұхтарам жанағат. Бәрекет, Аллах тәғаләнің ниғметі сенде девамлы итіп, зоққа жетуі, мұна шул бола, мұхтарам жанағат, бәрекет. Хам Рамазан айында айруша, біз бұ бәрекетні сезәбіз. Шынки, Рамазан айында ерте тұрабыз, сахарларын ашыбыз, ораза тұтабыз. Бұ бір қорағанда бұ организмға бір стресс. Рамазан айында біз түнге қадар тарауих намазларын оқиыбыз. Хам қойсы бір кішілер, хам бигіректе, үш күннәрі ерте білен башланған кішілер, олар оралар. Оларның хәлләрі кете, олар өзлерінде теге нешектір шырындай бір зағифлі табалар. Ләкин бұ ай бәрекетлі болғанға тарауихларын қалдырмайлар. Уразаларын қалдырмайлар, тұталар, девам ителер. Хәм шуңа күрә, башқа айларда біз инде қол сілтеп, әй, ордым мен ятып тұрым әлі деп кенә қол болғасақ, ләкин Рамазан айында алай боларға тиеш түгел. Аллаһ Тәғәлә Рамазан айында вақытыбызда, Аллаһ Тәғәлә Рамазан айында күшебізде, хәм эшләребездә бәрәкәт бирә, мөхтәрәм җәмәгать. Хәм ул бәрәкәтнең әсәре ул хәтта кеше белән кеше аралашуында да сизә. Рамазан айыннан тыш кемдер қотырақ болырға мүмкін, бәғірі қоты, бик сөйләшмей, бик ашық түгел, ләкин Рамазан айында көңілләр йомшара. Рамазан айында кешенең йөрәге ачыла. Хәм изгелек кылганда да Рамазанда кеше айыруша арттырып кылыйм әле дип тырышлык күрсәтә, мөхтәрәм җәмәгат. Хәм пәйгамбәрбез ул хадисендә дәвам итә. Аллаһ ди бу айда ураза тотуны фарыз кылды. Бу айда күкләр ишекләре ачылыр ди. Хәм кайсы бер хадисләр әйтәләр, җәннәт ишекләре ачылыр ди. Җәһәннәм ишекләре ябылыр дип әйтә. Моның мәгънәсе, мөхтәрәм җәмәгат, изгелек эшләгәндә сиңа бу айда иман иясенә, бу айда изгелек эшләү рәхәт, җиңел, авырлык тоймыйсың, күңелең моны тели, син моңа омтыласың. Гынахлар кылганда, бузуклыклар булганда, әгәр дә кеше Рамазанга хәтле, нинди дә булса бер гынаха белән, әгәр дә башы буталган булса, бәләгә төшкән булса, Рамазан айында ул Аллаһ Тәгаләдән ояла. Рамазан изгелек вакытында, изге ай вакытында, ярамый бит инде, яхшы ай бит инде дип, ул үз-үзен тыя башлый. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать аның турыда Юсуф хәзрәт тә үткән җомгада әйтте. Тәүбә кылганда ди, гынахтан арынганда ди, әгәр дә ниятеңдә вот чуть-чуть бер атна эшләп торырмын да кире кайтырмын. Бер ай гына көтүп төдеп торырмын да кире башлармын ул эшемне дип дигән ниятең булса, тәүбәң дөрес түгел. Гынахтан арынганда, гынахтан тәүбә кылганда, гынахны битерәм, булды, җитте, Аллаһ Раббым гафу ит дип әйткәндә, синең күңелеңдә бу гынахка кире кайтмыйм дип турыдан туры абашык ниятең булырга тиеш. Әгәр дә башыңда, ну, Рамазан үтеп китсә инде, потом, может, кире башларбыз, нитербез дип дигән фикерләр бар икән мөхтәрәм җәмәгать. Юк, бәрәкәт югала. Гынахаң да бер кайда китми, үзең белән кала. Һәм Алла сакласын, әсәре дә, начар әсәре дә ул сиңа барыбер кире кайтачак. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз бу айда җәһәннәм ишекләре ябуы дигән сүз бу айда безгә изгелеккә кире кайтырга, гынахлардан арынырга җиңелләште. Шайтаннар богауда беркем дә сиңа вәсвәсә кылмый, сиңа бөтен ишекләр ачык. Эшлә, изгелекләрне кыл. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә бу Рамазан айын шул рәвешле безгә бәрәкәтле итеп кылды. Пәйгамбәрбез әйтә, ул айда шайтаннар богауланыр ди. Һәм Аллаһның бу айында бер кичәсе бар дип әйтә. Һәм ул кичә мең айдан да хәерлерәк булган кичә дип әйтә. Ягъни Кадер кичәсе. Кадер кичәсендә эшләнгән изгелек намаз булсынмы ул? Садақа болсын мы ол? Нені де болса башқа бір изгілік болсын мы ол? Ол мен ай девамында ішленген изгілік кібік әжір сауабы беріле мұқтарам жәмәғат. Біз бетінді яратабыз, бетінді ақша білен сұтларға шулай бет. Біз ақшаны санарға бік яратабыз.
Аклата купмы, премиясы купмы, фәлән купмы төлиләр, хаммы купмы нитәләр әйме? Бу заказдан купмы килде, бу тендердан купмы кайтты. Без яратабыз шутларга. Хам уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы килә торган акчаны нәрсәгә тапкырлый? Мең айга тапкырлый. Синең коэффициент повышающий 1000. Әле алай гына түгел. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бер изгелек өчен Аллаһ Тәгалә 10 әҗерен бирә ди. Һәм ул 10 әҗер ул 700-гә кадәр күтәрелергә мөмкин ди. Менә шулай итеп сиңа күз алдыңда вычисленияләр булса, шушындый коэффициентлар булса, ул акчаны кирәк түгел миңа, калсын акчасы, коэффициентлар да кирәк түгел дип яткан кеше күз алдыгызга килә мондый кеше? Юк, әлбәттә. Ул төнен йокламый, ул төнен йокламый. Ул ширатка басып, шуны алыр өчен бөтен көчен куячак. Ә нигә соң без бу изге айда һәм бигрәк тә менә шушы кадер кичәсен эзләүдә без зәгыйфлек күрсәтәбез? Без арабыз, без туябыз. Ой, минем иртәгә болай эшләргә кирәк, тегеле эшләргә кирәк. Ой, минем хатын зарлана тәравихка җибәрмим. Ой, башкасы, ой, тегесе. Без миллионлаган үзебезгә аклануылар табырга телибез. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, бу кишәнең әҗереннән, бу кишәнең бәрәкәтеннән мәхрүм калсак, Аллаһ илчесе әйткәнчә, ул бөтен изгелектән дә мәхрүм калыр дип әйтә. Аллаһ илчесе әйтте: "Кем ул кишәнең кадер кишәсенең әҗереннән мәхрүм калса, ул бөтенләй мәхрүм булыр" дип әйтә. Ул кешедә димәк яхшылык юк. Әгәр дә ул шундый сүлпән икән, әгәр дә аның омтылышы юк икән, әгәр дә ул арган икән, ну, димәк, значит, калсын шул халәтендә. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әйтә: "Ватазаваду, фаинна хайра зади ат-тақва". Әзерләнегез ди, җыегыз ди, багажларыгызны тутырыгыз ди, чөнки сезнең кайда барашагыз бар? Аллаһ Тәгалә каршына барашагыгыз бар. Аллаһ Тәгалә каршында басасыгыз бар. Шунда нәрсә әзерләрсез? Йорт төзедем, машина алдым, менә балаларыма, оныкларыма моны калдырдым, тегене калдырдым дип әйтерсезме, мөхтәрәм җәмәгать? Юк. Ул көнне, кыямат көнендә, кешенең бердән-бер валютасы, ул аның изгелекләре, аның әҗер саваплары булыр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы якынлаша. Бик әз вакыт калды. Һәм без бу айга әзерлек күрсәтергә тиешбез. Һәм тәкъвалыкларыбыз да, изгелекләребез дә Рамазан айында аеруча күркәм рәвештә үтергә, узарга тиешле. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук Рамазан аена бәйле берничә эшне әйтеп узасым килә. Беренчесе, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә булган бурычлар. Кемнең дә әгәр дә башкарылмаган ниндидер бер фарызы калдымы, бер гыйбадәте калдымы, тотмыйча калган уразасымы, бирмичә калган зәкатымы, яки ниндидә булса башка төрле эшләрме, Аллаһ Тәгаләгә бу бурычларны кире кайтарырга кирәк. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Бер вакытны аның янына бер кеше килде һәм сорады: "И Аллаһ илчесе, әнием үлде, ләкин аның өстендә бурыч булып Рамазан айы калды" ди. Рамазан уразасы калды. Аның өчен уразасын тотыйммы дигәч, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әгәр әниеңнең акчалата калган бурычы булган булса, син аны түләр идеңме?" Если бы у твоей матери был бы денежный долг, ты бы оплатил его своей родной матери, которая уже лежит в могиле, или же отцу? Әлбәттә, ты кешете, әлбәттә, нормальный кеше, үз ата-анасы өчен, ата-анасы вафат булганнан соң да, әти-әни хакын үтәргә тырышып, әтисенең, әнисенең кабердә газапланып түгел, кабердә нигъмәтләнеп ятуларын тели. Һәм бөтен кешенең башыбызга да шул җавап туры килергә тиеш. Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бу кешегә: "Аллаһ Тәгаләнең бурычлары түләнергә лаеклырак" ди. Аллаһ Тәгаләнең бурычлары ул тагын да зуррак, тагын да олырак урында булырга тиеш ди. Һәм шуңа күрә үзебезнең бурычларыбыз булсынмы, якыннарыбызның бурычлары булсынмы, Аллаһ Тәгаләгә булган бурычларны без, мөхтәрәм җәмәгать, бетерергә, башкарырга тиешбез. Гайша анабыздан килә, ул ди: "Мин ди кайсы бер вакытны ди Рамазан аенда тотмыйча калган уразаларым бар иде" дип әйтә. Һәм мин аны дип әйтә, Шәгъбан аенда гына каза кылып бетерә идем дип әйтә Пәйгамбәрбез сәбәпле. Шәгъбан аенда гына Рамазанга хәтле булган айда гына каза кылып бетерә идем ди. Ягъни Гайша анабыз
біздің үшін ең қадірлі кіші, сахабалар арасында, сахабия, хатын-қыздары арасында ең дәрежелі, ең мәртебелі хатын-қызларының бірсі, ол нәрсе бізге айта, Рамазан башланғанша бітір деп айта, тоқтат деп, ішле бітір, башқар деп айта. Шамшуңа күрә мұхтарам жамағат бұл хақта ойларға тиешпіз. Екіншісі, гүнәхлардан тәубе қылу. Хәм Рамазан айы біздің үшін тұрмышыбызда яңа бір басқыш, яңа бір этап. Шул этапқа біз пақланып, шестарынып кірерге тиешпіз, мұхтарам жамағат. Әлбетте, арабызда бір кімде фәріште түгіл, арабызда бір бізде яңа туған, анасынан яңа туған, сабый бала шекілі шип шиста жан иелері түгіл. Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты, «Хәр бір әдем баласы хаталанушы» деп айтты. Ләкин хаталанушылар арасында иң хайырлысы ол тәубе қылушылар деп айтты. Хәм мұхтарам жамағат Рамазанға кіргенде де тәубе қылып бақланып кірерге тиешбіз. Хәм ғалимнер айталар, Рамазан айының қабул болуы, қабул болу ғаламәтләре признаки того, что твой Рамазан был принят, что последующее твое положение, состояние после месяца Рамазан, оно станет еще лучше, чем было до Рамазана. Шуңа күрә кеше әгәр дә нинди дә булса бузыклык эшләп, нинди дә булса гүнах эшләп, әгәр дә үзен пишратты икән, ул пишраганнан чистарынсын. Тәүбә кылсын. Хәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әйтә: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ И иман китерген бенделер, Аллах тағалаға барығыз да тәубе қылығыз дей. Хам бәлки ул вақытта оңышқа ерішірсіз деп айта Аллах тағала. Шуңа көре мұхтарам жамағат, тәубе дегеннен қайсы бір кішілер айталар, ярар, Рамазан башлансын, Рамазанда бит жәннәт ішіклері ашыла, Жәһәннәм ишекләре ябыла, шайтаннар бугауда, килсен Рамазан, атам посмотрим, атам тәүбә кылырбыз, атам эшләрбез дип, кайсы бер кешеләр нәш шундый сүзләрне әйтәләр. Бу сүзләрне әйтергә кирәк, ярамый мөхтәрәм җәмәгать. Пакланыр өчен, чистарыныр өчен Рамазанны көтергә кирәк түгел. Чөнки син үзеңнең иртәгә кайда булачагыңны белмисең. Син уйлыйсың, машалла Рамазанга 4 көн калды, 13 апрель тота башлыйм, су изге ай башлана. И бер заман Аллах Тәғаләнең тәкъдире сиңа насип булганысы килә, һәм хәтта 13 апрель түгел, 11 апрельдә күрмәскә мөмкинсең, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә тәүбә дигәндә, гөнаһлардан арыну дигәндә, мөхтәрәм җәмәгать, урысча әйтмешли, это должно быть безотлагательно. Һәм кеше ул эшеннән пакланырга, чистарынырга тиеш. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Рамазан айы алдыннан әзерләнү ул шулай ук ике мөселман, ике мөэмин арасындагы булган проблемаларны бетерү, араларны яхшырту. Бәлки тормышта нинди дә булса сүзләр килеп чыгалардыр, нинди дә булса конфликтная ситуация булырга мөмкиндер. Һәрберебез адам баласы. Һәрберебез ачуланабыз, кызарабыз, анда тиге нитәбез, әйме? Әмма ләкин бу Рамазанга хәтле бетергә тиеш. Чөнки Рамазанда без менә шушы үзара дуслыкны, ныклыкны, тарауих намазларында бергә басып торуны без җәмәгать үстен күрергә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мусламан карда мусламанга кардәше белән сөйләшмичә 3 көннән артыграк вакытны калдыру һич тә ярамый" дип әйтә. Әйе, талашырга мөмкиннәр, әйе, сүзләнешергә мөмкиннәр, но бу аларның халаты 3 көннән дә артыгракка барырга мөмкин түгел. Они могут ссориться между собой, они могут воротить друг от друга нос, не смотреть друг на друга. Не более, чем 3 дня. Не более. 3 көн еще аңлап була. Хәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, очрашканда мунысы битен читкә бора, тегесе башын читкә бора. Хәм бу ике кеше арасындагы иң хәерлесе ул беренче булып сәлам биргәнесе дип әйтә. Беренче булып кул сузып, ассаламу алейкум, елмайып каршы алуы. Бер кемдә аларга кире дус булыгыз, кире кочаклашып яшәгез дип әйтми. Әйе, бәлки кемнеңдер нидә булса сәбәбе булгандыр, бәлки кемдер үзенә нидедер бер вывод ясагандыр, әмма ләкин ара бузык килеш калырга тиеш түгел. Сиңа бер кемдә әйтми, кире шушындый дус бул, кочаклашып яша дип, юк.
Ләкин сөйләшкәндә яхшы итеп сөйләш. Әгәр дә үзең өчен бер нинди дә булса бер ни ясадың икән, яхшы итеп сөйләш. Ассаламу алейкум дип йылмай. Сораса ярдәм ит, әйме? Әмма ләкин шушы конфликтны тагын да узагыракка сузу һич тә ярамый торган булган хәл. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче хадистә безне кисәтте. Аллаһ тәгалә, Аллаһ илчесе әйтә: "Мусламанга кардәшен сөйләшмичә 3 көннән артыграк вакытка ташлау, калдыру һич тә ярамый. Һәм кем кардәше белән талашып 3 көннән артыгракка ул кардәшен ташлап китсә, һәм шул хәлдә үлеп китсә, ул кеше җәһәннәмгә керә" дип әйтә Пәйгамбәрбез. Менә шушы Алла сакласын. Менә шушы талаш, менә шушы конфликт, әгәр дә дустлашмыйча, бер-берсенә яхшы эндәшмичә шул килеш үлеп китсәләр, Алла сакласын, Аллаһ илчесе кисәтте, җәһәннәмгә керә дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә Рамазан айы ул бәрәкәтле вакыт. Ул безнең араларыбызны йомшарта. Ул безнең күңелләребезне ача. Шуңа күрә Рамазанга хәтле булмаса да, һич югы, Рамазан эчендә гафу үтен. Синнән с тебя не убудет, если ты первым попросишь прощения. С тебя не убудет, если ты первым улыбнешься и протянешь руку. Это нисколько тебя не опустит в глазах окружающих. Это наоборот, среди верующих это возвысит твое положение. Если ты первым предложишь руку мира, да, руку дружбы, предложение мира. Хам шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында утырганда сахабәләргә Пәйгамбәрбез әйтте: "Хәзер ди, мәчеткә җәннәт әһеле керер" дип әйтә, ишектән дип әйтә. Хам бер кеше керә, һәм сахабалар күрәләр, моны кем икәнен аңлыйлар. Һәм бу хәл 3 тапкыр кабатлана. Пәйгамбәрбез 3 тапкыр әйтә: "Хәзер ишектән җәннәт әһеле керә. Хәзер ишектән җәннәт әһеле керә" ди. Һәм 3 тапкыр да шушы кеше керә. Һәм шуннан соң бер сахаба, Абдуллаһ ибн Умар, Аллаһ аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, моны тикшермәкче була. Һәм моның янына килә кунакка, һәм "Синдә 3 көн кунак булып торырга буламы?" ди. "Можно я у тебя буду ночевать 3 дня?" дип әйтә. Тегесе әйтә: "Әлбәттә" ди, син ди сахабә, Гомәрнең малае, һәм шуңа күрә дәрәҗәле кеше, рөхсәт итә. Һәм бу сахабә күзәтә башлый аны. Карый, тегесенең намазлары да әллә ни күп түгел, төне буе намазда үткәрмей. Уразалары да башка кешеләрнеке кебек, әллә нәрсәсе белән аерып тормый. Һәм шуннан соң бу кешегән сорагач, "Сиңа Аллаһ илчесе шулай-шулай" дип әйтте. Ләкин мин синең ди айырылып торып бездән теге нинди дә булса зур ни белән күрмим дип әйтә. Сәбәбе нәрсәдә дип әйтә. Сере нәрсәдә дигәч, бу кеше әйтә: "Мин йокларга ятканда" дип әйтә, "эшемдә бер генә кешегә дә ачуны калдырмыйм" дип әйтә. Барысын да гафу итәм. Менә бу мөхтәрәм җәмәгать, менә моны бөтен кешеләр булдыра алмый. Менә бу зур батырлык. Синеңа нашар сүз әйттеңме? Син аңа әйтәсең килә. Син аның муенына нитәсең килә. Синнән акча алдылармы? Синнән башкасын эшләделәрме? Кай вакыт менә үзебезнең эшебездәге эго, менә үзебезнең я, мин-минлегебез җавап кайтарасы килә, эндәшәсе килә. Чтобы мин булып, эштән булып калсын дип, без телибез мөхтәрәм җәмәгать. Ә менә шулай итеп, Аллаһ ризалыгы өчен, "Я Раббым, синең ризалыгың өчен гафу итәм ул кешеләрне" дип әйтү җәмәгать, ул бик зур батырлык. Үз-үзеңне, үзеңнең мин-минлегеңне үтеп, атлап чыгып, менә шушындый сүзләрне әйтү, ул бик зур көч таләп итә, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ илчесе нәрсә дип әйтте? Бу кеше җәннәт әһеленнән була дип әйтте. 3 тапкыр кабатлады: "Җәннәт әһеленнән булыр" дип әйтте. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, үзара татуланышыйк, араларыбызны яхшыртыйк, һәм Рамазан айында изгелек эшләрендә дә бер-беребезгә терәк булып, бер-беребез белән бергә күмәкләшеп башкарырга Аллаһ Тәгалә نصيب تسن أي أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم